Сезге бәйрәм. Һәр елда шунда киләм, мәгазьләрне тыңлыйм. Түбән камлылар Корбан гаетен билгеләп үтте. Исәнме мәктәп? Уант бирәбез сезге, һәр вакыт сустанларга. Уку йортларында беренче кыңгырау яңгырады. Яңа клублы булдылар. Городище авылында мәдәният йорты ачылды. НТР каналы үзешен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруының бәйрәм чыгарылышын карыйсыз. Студияда Рөстәм Асадуллин, хәерле кич. Мөселман дөньясы Корбан гаетен каршылады. Ислам дине буенча бу көнне Корбан чалу йоласы үтәлә. Корбан чалу Аллаһы Тәгалә тарафыннан ел буена биргән нигъмәтләренә шөкер итәр өчен әмер ителгән гамәл. Бу бәйрәм көннәрендә корбан ите һәм бүләкләр тарату туганлык җипләренең ныгуы һәм күршеләр арасында яхшы мөнәсәбәт урнашуга сәбәп була. Шулай ук корбан гаете көне хаҗ гамәле кылу тәмамлануны да белдерә. Бәйрәмнең төп чаралары Түбән Кама Үзәк Җәмигъ мәчете тирәсендә узды. Бәйрәмнән безнең репортаж. Якыннарга сәламәтлек теләп, үлгәннәр рухына дуа калалар, мохтаҗларга хәйер өләшәләр, бәйрәм вагазы тыңлыйлар. Бүген Корбан гаете уңайыннан Җәмигъ мәчеткә меңләгән мөселман килә. Һәр елдагыча эштә урын бар кешегә дә җитми. Шуңа да күпчелек шәһәрдәшләргә Түбән Кама районы имам мөхтәсибе вагазын урамда тыңларга туры килде. Гает намазы да мәчет тирәсендә укылды. Корбан бәйрәме көнне Сәгъд Гарабстанында хаҗ гамәле тәмамлана. Хаҗилар шайтанга таш ату һәм Кагъбәтулла тирәсендә әйләнү йоласын башкаралар. Быел да гаетне 100-гә якын якташларыбыз Мәккәдә каршы ала. Без алар белән элемтәдә торабыз. Биредә врачлар бригадасы эшли. Алар составында кардиолог, лор, хирург, невропатолог һәм башка табиблар бар. Хатын-кызлар төртеу, ир-атларны 7 врач кабул итә. Хатын-кызлар да, ир-атлар да бик күп киләләр, сакын тия, күп кешенең аягына мазал чыга. Шулай да табибларның беренче ярдәм күрсәтергә мөмкинлекләре бар. Һәр елда шунда киләм, мәгазьләрне тыңлыйм. Аллаһ Тәгалә менә шу безгә менә шу йортны биргән, мәчетне матур иттереп төзелгән мәчетебез бар. Безнең Түбән Камабызда без аңарга бик шатланып торабыз. Бүген менә хәзрәт тә икенче шуны тыңларга килдем. Халыклар бөтенесе шу. Су эчәсе килгән кешеләр кебек, су эчәсе килгән хайваннар кебек. Бөтен халык шул мәчеткә аш кылырды. Менә шул вакытта әйтеп калдырды әнке. Әнкенең үлгәненә уже байтак гомер узды. Менә ул 83-тә үлде. Менә ул Билеп ислам диненең кире кайтуын билеп әйтеп калдырды менә шулай. Бәйрәм белән Корбан бәйрәме котлыйм. Аллаһ Таала безнең тырышлыкларыбызны, безнең изге гамәлләрне кабулдан кылсын. Безнең гыйбадәтләрне кабулдан кылсын. Безнең тоткан уразаларыбызны, безнең бөтен изгелекләребезне кабулдан кылсын. Һәм инде Аллаһ Таала һәрбербезгә исәнлек, саулык, сәламәтлек бирсен. Иләребезгә тынычлык, иминлек бирсен. Һәм инде гаиләребезгә бәхет, сәгадәт бирсен. Бәйрәмнең төп вакыйгасы Корбан чалу. Быел Түбән Камага Татарстанның төрле районнарыннан 600-гә якын баш сарык кайтарылган. Мәхсүм Садретдинов Актаныштан бәйрәмгә 30 бәрән алып килгән. 5-тән алып 8-гә хәтле. 5000 алларын 8000-гә сатабыз. Корбан ите гадәттә 3-кә бүленә. Аларның бер өлеше фәкыйрь мискеннәргә, ятимнәргә, балалар йортына, икенче өлеше туганнарга, күршеләргә өләшенә, ә өченче өлешен хуҗа үз гаиләсе өчен калдыра ала. Кызның исәнлегенә корбан чалырга булдык. Менә сарык алдык. Корбан бәйрәме 3 көн дәвам итә. Иртәгә мәчеттә физик мөмкинлекләре шикле Түбән Камалыларны көтеп калалар. Гадәттәгечә аларга бәйрәм табыны әзерләнәчәк. Гөлия Нигъмәтуллина, Максим Липин, НТР яңалыклары. 1 сентябрь, 1 кыңгырау, 1 укытучы. Бүген мәктәпләрдә яңа уку елына багышланган тантаналы линейкалар узды. Кайбер укучылар бүген җәйге каникуллардан соң дуслары белән очрашсалар, икенчеләр исә яңа укытучылар балалар белән таныштылар. Быел Түбән Кама районында мәктәп усагасын тәүге тапкыр атлап керүче балалар саны 3500. Барлыгы парта артына 29 меңгә якын укучы утырачак. Белем бәйрәменнән безнең репортаж.
1 сентябрь иртәсендә укучылар, ата-аналар, укытучылар мәктәпкә агыла. Бүген гадәти булмаган көн, белем көне. Әле кичә генә балалар бакчасына йөргән 3000 ярымнан итүбән Камал өчен мәктәп тормышы башлана. Уант бирәбез сезгә, һәр вакыт су станарга, мәктәптә дә, тормышта да, яхшы кеше булырга. Бүген Түбән Камының барлык мәктәпләрендә яңа уку елына багышланган тантаналы линейкалар узды. Ата-аналарның йөзендә дә сөенеч белән бергә дулкынлану сизелә. Күпләр бәйрәмгә гаиләләре белән киләләр. Улар беренче сыйныфка бара. Бик каушыйбыз. Төн буе йокламадык. Укыдык, өйрәндек. Җәй буе беренче сыйныфка барыр өчен киемнәр җыйдык. Бик куанычлы көн бүген безнең өчен. Һәм шул ук вакытта бик нык дулкынланабыз. Беренче тапкыр беренче сыйныфка бару безнең өчен бик нык зур бәйрәм. Бүген кайбер укучылар җәйге ялардан соң дуслары белән очрашсалар, тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап керүчеләр, яңа укытучылар, балалар белән танышалар. Аларның барысында дәрескә беренче кыңгырау дәште. Быел Түбән Кама районы мәктәпләрендә барлыгы 29 меңгә якын укучы белем алачак. Гөлия Нигъмәтуллина, Регина Сөләйманова, Евгений Лозаев, НТР яңалыклары. Бүген Кама яр буенда да зур бәйрәм оештырыла. Шәһәрдә беренче тапкыр катерлар парады үтте. Пляжның икенче өлеше дә тантаналы рәвештә ачык дип игълан ителде. Бәйрәмгә миңләгән Түбән Камалы килде. Кунаклар өчен төрле күңел ачу чаралары оештырыла. Фикрет Табиевның улы Түбән Камага килде. Ул безнең шәһәрдә әтисе истәлегенә багышлап урам исемен аталуын ишеткән. Фикрет Табиев КПССның Татар өлкә комитеты беренче секретары булып эшләгән. Аның шурында Татарстанда күп төрле заводлар төзелгән. Түбән Камага нигез салучыларның да берсе ул. Шуңа да яңа микрорайонга аның исемен бирергә дигән карар кабул ителә. Җәйнең соңгы көне Гараджище авылы халкы өчен зур шатлык алып килә. Заманча мәдәният клубы үз ишекләрен оча. Яңасын авыл уртасында төзергә булалар. Сметасы 6 миллион сумга төшә. Бина республика һәм муниципаль программалар ярдәмендә торгызыла. Мәдәният йортының тантаналы ачылу көненә шәһәрдән дә кунаклар да килә. Шушы көннәрдә капиталь төзекләндерелгән клуб Коенлы авылында да ачылырга тиеш. Икенче елда эшләр Красный Ключтәге район мәдәният йортына да күчә. Татфилдә яңа клуб төзелүе көтелә. Кичке 7-дә яңалыклар тапшыруының рус телендәге чыгарылышын карарга онытмагыз. НТР каналы белән бергә булыгыз. Мин Рустам Асадуллин форсаттан файдаланып, сезне бәйрәм көне белән котлыйм. Теләкләрегез кабул, йортларыгыз имин булсын.